Sağlarmısınız hürmetli televizor qarawchi dostlarımız. Hayırlı imin yazgı gün tileybiz sizge hürmetli tamaşaçılar. Günler uzunaya, tünler kıskara, bu qayşan bola. Ya aytib qara, barımızda zarab etken yaz kelib jitdi. Quyosh nurlari bilan erkalarga bik oshqinib turmasa da tabiat bilan akrinlab uyana. Tabiat bilen birge jılığa quyoshqa sızağan көңілләр de uyana. Bu yaz bizge barı motor vakigalar sevinçli haberler gene alıp kelsin. Sizni manzara tapşının icad türkümü hem biz alıp barışlar. Ayvaz Tadır bilen Edile Sefervi selamli. Bereketli mыңlı туған яғым. Saf şişmeler şana yürekte. Yar şitine yelip sirin sili. Sandıgaçlı tallar direkke. Avılım ertesi səhifəsində Orşa rayonu Яңа Кишет avılı tarixi bilen tanıştırırız. Nesil tamırların barlıyız. Biyikdağda yaşauşu Ənsər Ғалиев şecereni albom etip işlegen. Bugün bik ihtiyarlar bilen yine korap tırığız әлі. Bik demli rizik hazırlıyız. Bik üzünçelikli rizik beliş yasarбыз. Туған ил ул була бергенә, туған илнең кадерен белгенә. Әйе, безнең туған җиребез, туған авылларыбыз безгә күз алмасыдай кадерле һәм газиз. Аларда безнең үткәнебез, хәзергебез һәм киләчәгебез. Аларда безнең тамырыбыз, аларда безнең өмітібіз. Avılım ertesi sahifesinde avullarımızın tarixin barlağını devam etəbiz. Bugün Orşa rayonu Яңа Кишет avuluna yol alırız. Bereketli mыңlı туған яғым. Saf şişmeler şana yürekte. Yar şitine yelip sirin sili. Sandıgaçlı tallar direkke. Bugün gidey көңілімде yeşi. Bala çaknan gamsiz yılları. Etiyimnin il tayanır iңi. Әнiyimnin жылы құллары. 1550 yıllar тирәсендә хәзерге Бейектау районы Калинина совхозы тирәләрендә урнашкан булган Явыз Иван 1552 елда Казанны алганнан соң Казан тирәсеннән 25-30 километр ераклыкта татарларны куу башланган һәм шул вакытта татарларны чукындыру процессы башлана. Шул вакытта инде безнең борынгы әби бабаларыбыз бу урыннан күчеп хәзерге шушы урынга күчеп киләләр. Ул вакытта монда менә бу безнең хәзерге вакытта инде Семит елгасы дип атала инде. Ул вакытта Сүлә елгасы дип аталган. Шул елга буенда кара орманнар ичендә 5-6 хуҗалыктан гына торган Кишмәт исемле Сирмеш авылы булган. Безнең бабаларыбыз шунда килеп урнашып, шул авыл кешеләре белән берлектә яшәп киткәннәр. Менә 1602, 1603, шунда 1647-57 елларда исәпкә алу кенәгәләрендә Писовая книжка дип әйтәләр инде. Анда Кишмәт авылы дип язылган. Шунда 1742 елда Казан губернасында Лука Канишевич дигән кеше тарафыннан татар авылларындагы мәчетләрне җимерү башлана. 1742 елда безнең авылның да мәчетен җимереп китәләр. Ул вакытта авылда 50 хуҗалык була. Ул исемлектә инде бу авыл Кишмәт дип түгел, Кишет дип язылган була инде. Тора-бара бу авылның исеме Кишеткә үзгәртелгән. Элеккеге гыйбарәләр буенча 18 гасырда Яңа Кишет Иске Кишеттән аерылып чыккан. Шул вакытта Иске Кишеттә 126 хуҗалык булса, Яңа Кишет авылында 108 хуҗалык, 2 мәчет, су тегермәне булган. Авыл турында бик күп китапларда искәртелеп үтелә, әмма аерым китап әлегә юк. Моны киләчәктә эшләргә кирәк дигән теләк белән яна авыл халкы. Тарихи урыннарга, чишмәләргә бай, бирдә бу байлыкны үзләре ясаган макеттау күреп була. Кишмәнең дә тарихы бар, авыллар тарихы кебек. Һәм инде менә үзебезнең янда гына, безнең аста гына шулай бер абый, безнең күрше абыйбыз Камил исемле абый инде бик матур итеп безнең чишмә ачкан иде. Менә ул чишмәне без карап тәртипләп торабыз. Рәхмәт авылдашларыма, күршеләремә, алар миңа ярдәм итәләр шушы чишмәне карап торганда. Аннан соң менә безнең якында гына Иске Кишет авылында да бик күп чишмәләр бар. Изгеләр чишмәсе, Кучы чишмәсе, Караүгез чишмәсе, менә Караүгез чишмәсен генә әйтеп китәм сезгә кызыклы. Онда бер байның кара үгезе баткан имеш. Менә шул урында, шул үгез баткан урында чишмә барлыкка килгән. Шуңа күрә аны кара үгез чишмәсе дип йөрткәннәр. Әле тагын бер гыйбарә яши инде шушы кара үгез чишмәсе турында. Аның төбендә бик зур таш ята, әгәр дә ул ташны кузгатсаң, бөтен авылны су баса дигән гыйбарәдә яши. Бүгенге көндә чишмәләрне тирә-юньне карап торучылар, яшьләр дә бар. Традицияне саклау нигезеннән өмәләр, бәйрәмнәр үткәреп, авыл кичләре оештыралар. 434 кеше яши.
Мәктәбебез бар, клубыбыз бар. Яшьләрнең бәйрәмнәр, кичке уеннар дигән андый әйберләр бәребер без аны үткәрергә тырышабыз, саклыйбыз. Урам концертлары, аларны үткәреп торабыз, шундый матур иттереп. Авылда яшәп үскән халык нык бар нәрсәгә әзер чыдам була. Биредә халык сәләтле дә, эшчән дә, булдыра да. Бу мондый авылларның киләчәге өметле икәнен аңлата. Кеше 10 айдан артык хөрмә белән генә тукланып тора ала икән. Бу әлеге җимештә организмга кирәкле бөтен элементлар да диярлек бар дигән аңлата. Хөрмә җимешен яраткан кешеләрнең тешләре һәм казналыклары нык була, һәм аны башка киптерелгән җимешләр кебек күкерт кислотасы белән эшкәртмиләр, шуңа аны курыкмыйча ашый аласыз. Аның башка файдалы үзлекләре белән алдагы минутларда танышырбыз. Хөрмә көз-кыш айларында барыбызда яратып ала торган җиләк җимешләрнең берсе. Тик аны алу да уңыш эше. Ник дигәндә, җитешмәгән хөрмә алу ихтималы зур. Шуңа күрә кайбер кагыйдәне истә калдыру зарур. Җитешкән хөрмә алыйм дисәгез, аның тышчасына игътибар итегез. Җимешне кысып караганда эз калырга тиеш. Сагы күп булу җимешнең баллы булу билгесе. Кыры эшле хөрмә исә җимешнең җитешмәгәнлеген исбатлый. Кыйрыгы исә кыры һәм көрән төстә булырга тиеш. Әгәр сатып алгач кына хөрмәнең җитешмәгәнлеге ачыкланса, аны кәгазьгә төреп, берничә көнгә суыткычка озатырга кирәк. Хөрмәдә витаминнарның күп булуы кайбер авыруларны дәваларга ярдәм итә. Ул анемия, стафилококк һәм ютәл борчыганда, шулай ук яман шеш, бөер һәм йөрәк авырулары булганнарга ашарга киңәш ителә. Әмма бу татлы ризыкны ашарга тыелган очраклар да бар. Мәсәлән, шикәр шире яки панкреатит белән авыручыларга. Хөрмәне косметология өлкәсендә дә еш кулланалар. Аннан ясалган маскалар проблемалы бит тиресе, акне авыру булганнарга, шулай ук тәннең пигментлануына каршы көрәшергә дә ярдәм итә. Сиздермичә ярдәм иткәнсез, сез иң гүзәл кеше икәнсез. Халык шагыйре Фәнис абый Яруллинның бу җыры укытучы һөнәренең гимнына әйләнде шикелле. Һәм бу елны ул аеруча популяр булачак. Чөнки 2023 ел Россиядә укытучылар, остазлар елы дип игълан ителде. Бу айдан республикабызда бик күп чаралар уза. Шуларның берсе Сәйдәш мәдәният үзәгендә узды. Сәйдәш мәдәният йортында Казан шәһәренең Совет районы укытучылары һәм тәрбиячеләре Звездопад фестиваленең гала концертында көч сынашты. Бу конкурс Звездопад дип атала. Безнең Казан шәһәренең Совет районында 28-нче тапкыр уздырыла. Бу менә безнең Совет районына гына хас шундый фестиваль. Бу фестивальдә безнең мәгариф өлкәсендә эшләгән укытучылар, тәрбиячеләр, башка хезмәткәрләр барысы да үзләренең иҗади һөнәрләрен күрсәтәләр. Аның эчендә ел саен положениесе чыга, шул положение буенча сәнгать осталыгы, җыр осталыгы, бию осталыгы, ул конференция яки оригиналь жанрда да булырга мөмкин. Шул жанрларда номерлар инде бәяләнә. Укытучы ул изге һөнәр. Балаларыбызның, халкыбызның киләчәге укытучы кулында, аның алтын йөрәгендә. Шуңа күрә кеше тормышында укытучының ролен бәяләп бетергесез. Укытучы исеменә лаек булуда ул зур бер батырлык. Ни өчен дигәндә, бары тик көчле рухлы, сабыр кеше генә бу эшкә күңелен биреп, тиешле дәрәҗәдә укыту сәләтенә ия була аладыр.
Быйыл аның көчле булуы барлык жюри әгъзаларында сизде һәм шуннан да бу фестиваль бик олы урын алып тора башлады. Һәм инде төрле коллективлар, ул да булсын инде мәктәп, төрле садикларыбыз безнең, алар берсеннән берсе уздырып чыгыш ясыйлар. Һәм инде бик тырышалар беренче урынга, гран-прига яуларга. Һәм аларга шуның өчен дә шуннан да бик зур рәхмәт тырышлыклары өчен. Аерылып тору быелгысы инде ул безнең язга кагылышлы булды. Яз темасын һәрбер кеше үзенчә күз алдына китергән. Кем өчендер ул Масленица бәйрәме, кем өчендер ул Нәүрүз бәйрәме, кем өчендер ул халыкара хатын-кызлар бәйрәме булган. Һәм шушы барлык бәйрәмнәрне үзләштереп, алар инде төрле режиссура ягыннан төрле куелышлар куйганнар. Һәм шуннан да аерылып тору төрле тематикаларга ул бик ошады. Мәгалим ул гомер буе укый, өйрәнә, үзенең һәм укучыларының уңышларына чын күңелдән сөенә белүче, көчле, ихтыярлы, сабыр кеше. Укытучы кеше ул актер да, рәссам да, тәрбияче дә, дус да, бөтен сыйфатларны үзенә туплаган һөнәр иясе. Эшләү урыным 149 лицейда, улым укыган лицейда, шуңа күрә мин педагог буларак шушы конкурста катнашабыз. Флюра Пасулеймановна бик матур җырын, әни Мәйсин җырны улым белән бергәләшеп җырлыйбыз, ул гармунда уйнап. Мин башкарам, һәм бу номерны Аллага шөкер менә шушы гала концертка алганнар. 149 лицейга килгәндә безнең балалар шунда укый, һәм әлеге шушы укытучылар коллективы белән без дә инде дөресен әйткәндә шушы укытучылар белән музыкаль номер әзерләдек, инструменталь ансамбль, татар халык уен кораллары белән инде шунда бергәләшеп укытучыларны поддержать итәргә килдем, чөнки укытучылар елы быел шуңа бит, һәм барлык укытучыларга да сабырлык телим, яхшы укучылар телим, бәйрәм белән. Я шила его на московский фестиваль, то есть это мое хобби. Тегү минем хобби. Бу күлмәкне мин Мәскәүдә узучы фестивальгә теккән идем. Бөтен гаиләбез дә миңа булышты. Пандемия булу сәбәпле бәйге оештырылмады. Бүген мин 25 килолык күлмәгемне Звездопад гала концертына алып килдем. Менә бу елны 1200-дән артык укытучы, тәрбияче һәм башка кешеләр катнашты шушы фестивальгә. 76 оешма, мәгариф оешмасы катнашты. Бала күңеленә изгелек орлыклары чәчкәндә бөтен тормыш тәҗрибәңне, белемеңне балаларга бирергә, күңел җылыңны өлешчә бүлергә кирәк. Шул чакта чәчкән игелек, шәфкатьлек орлыклары да тигез шатымнар бирәчәк, үсәчәк. Теманы дәвам итәбез. Бездә қонақта Казанның Россия геройы Марат Әхмәтшин исемен йөртүче 113 номерлы мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы Бөтен Россия бәйгесе җиңүчесе, Туган тел бәйгесе лауреаты, Нур театр түгәрәге җитәкчесе Валиева Гөлназ Хәбибрахман кызы. Гөлназ ханым, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле иртә. Кайдан килә менә моның кадәр мактаулы исем дисәм, барса тамырдан икән. Арча кызы бит безнең Гөлназ. Якташ күрше авылдан Арча педагогик колледжында белем алган. Шуңа күрә беренче сорауда, менә шушы иң беренче чиратта каян туды шушы теләк гомерне, тормышны бәйләргә шушы профессия белән? Иң беренче әти әнидән киләдер бу теләк. Чөнки әти әни кичкенәдән китапка мәхәббәт һәм укытучы хезмәтенә хөрмәт тәрбияләделәр миндә. Әйе. Ничә гаиләдә? Без икәү, сеңлем һәм мин. Әйе. Сеңлегез нинди юлдан китте? Ул медицина юлына китте. Гаиләдә бармы тагын укытучылар? Гаиләдә укытучылар безнең юк. Әти әни минем гади эшчеләр. Сеңлем мине шул медицина буенча китте. Ә үзем укытучы һөнәрен сайладым. Һәм бу юкка гына түгелдер. Чөнки остазым, беренче укытучым Тәскирә Гәрәевна моңа йогынты ясамый калмагандыр әлбәттә. Бу яңа көннәр авылында беренче башлангыч сыйныф укытучысы Тәскирә Гәрәевна. Тагын нинди остазларны аерып әйтә аласыз? Әлбәттә, тормышта остазлар күп. Остазлар күп, әлбәттә. Ләкин менә сезнең менә шушы үз фәнегезгә карата. Чөнки әле укытучы һөнәрен сайлау бер, аның бит төгәллеген дә сайларга кирәк. Кемдер? Менә минем кебек инглиз теле факультетын сайлый да, тормышында бер тапкырда инглиз телен укытмый, әйеме? Чит илгә чыкканда кирәгенде барбыр. Сезнең очракта. Тагын бер остаз дип мин татар теле һәм әдәбияты укытучысы Иван абый Игнатьевны санар идем. Так. Ул үзе чит милләттән булуына карамастан, әйе, бездән татар теленә мәхәббәт тәрбияли алды. Дәресләрендә шуның хәтле эмоциональ шигырь уку, аны сез ишетсәгез,
Мен инде күз аңлап кетердім. Мен хәзер түгәлек кенә кертим. Иван әфәнде керәшен түгел. Керәшен түгел. Ул урыс милләтеннән һәм татар теле белән әдәбият укытты. Әйе. Сездә бу мәктәптәме яисә? Мәктәптә. Яңа көннәрдә. Бик кызык бит инде бу. Бу гаҗәеп, кызыкканаты бу гаҗәеп шуннан да. Һәм менә шуннан да остазың әле шундый булуы аеруча лайык. Аеруча аңа хөрмәтне тагы да арттыра. Мине иң кызыксындырган сорау менә монысы. Иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы Бөтен Россия бәйгесендә җиңү өчен сез нинди шундый үзенчәлекле алымнар кулланып, нинди дәресләр күрсәттегез? Сез әйтеп киткәнчә инде мин ел укытучысы бәйгесендә шәһәр этабында 3нче урынга һәм республика этабында инде педагог осталык номинациясендә җиңүгә ирештем. Бу әлбәттә гади генә килмәде. Монда һәр укытучының дәресен, мастер-классын карыйлар. Ә минем иң изюминкам дип әйтим инде русча. Дәресләрдә, мастер-классларда QR-кодлар куллану булды. QR-код? Әйе. Бу безнең хәзерге бик актуаль тема. Дәресләрдә мин укучыларны кызыксындыру максатыннан QR-кодлар белән эшлим. Өй эшләрендә, һәр төрле биремнәрендә QR-кодларга сылтамалар белән бирәм. QR-кодың булмаса, хәтта дәрескә кертмим ди. Заманында без бит QR-кодсыз урамга да чыгармый башлаганнар иде. Сез шундый заманча укытучы булганга күрә сезне укучылар да аеруча нык яраталар. Үзләре кебек дус, яшьтәш кебек кабул итәләр димәк. Шуңа күрә фәнегезне дә яратып укыйлар дип аңлыйм инде. Әйе, дәрескә яратып йөриләр. Һәм менә мин әле сөйләп китәр идем сезгә, безнең мәктәптә эшләүче Нур театр турында. Менә бу түгәрәккә аеруча балалар яратып йөриләр. Хәтта әти-әниләр дә бу эштә безгә ярдәм итәләр, булышалар. Нур, менә шушы театр түгәрәгенә сезнең бәйлелек нинди? Мин аның җитәкчесе. Сез аның башлангычында торган. Ничә ел инде бу театр? Бу театрга безнең әле күп түгел, 2 генә ел. Ничәнче сыйныф укучылары катнаша? Башлангыч сыйныф укучылары катнашалар, 2ләр, 3ләр, 4ләр. Нинди спектакльләр сайлыйсыз? Без төрле язучыларның әсәрләрен күрсәтергә тырышабыз, инде сәхнәләштерәбез. Мәсәлән, быел Абдулла Тукайның әсәрләреннән эзлекләрне алып, үзебез сценарий яздык. Анда Су анасы да, Шүрәле дә, Кәҗә белән Сарык персонажларын да күрергә була. Гөлназ ханым, бөтенләй дә кулына китап алырга теләмәгән, әсәрләрне башыннан ахырына кадәр укып чыга алмаган балаларга сез нинди юллар табасыз? Әйе, бар андый укучылар да, теләмәгән укучылар да бар, теләп йөргән укучылар да бар. Андый укучылар белән аерым эшлибез. Дәресләрдә җыр, бию, уен, төрле кызыктыру чаралар, яңа методлар белән эшлибез. Әйе. Ягъни дәрес бөтенләй дәрескә охшамаган булып. Мин гомумән инде менә QR-код белән эшли дигәч безнең кунагыбыз. Мин аңладым инде, бу дәрестә минем буласым килә. Бу дәрестә мин әгәр дә татар телен үзләштергән булсам, мин тагы да камиллерәк булыр идем. Әмма ләкин миндә арчада укуымда зур бәхет тормышында. Арча кызы булуы менә күрдең нинди уңышларга китергән безнең кунагыбызында. Нинди теләк бар безне караучы әти-әниләргә беренче чиратта. Менә балаларын татарча тәрбиялесе килгән, әмма шәһәр шартларында бу бик уңайсыз булган дип әйтик инде. Әти-әниләргә нинди теләкләр әйтә аласыз? Туган телне өйрәнү беренче чиратта гаиләдә башкарыла. Гаиләнең максаты безнең туган телебезгә мәхәббәт, хөрмәт тәрбияләү. Әгәр дә гаиләдә әти-әни татарча сөйләшә икән, бала да татарча сөйләшәчәк. Һәм үзенең балаларына да үрнәк күрсәтәчәк. Бик мәгърифәтче Ризаетдин Фәхретдин шундый сүзләр әйтеп калдырган. Балачакта бирелгән тәрбияне бөтен халыклар да аны үзгәртә алмас дигән. Тырышсалар да, әгәр. Нинди матур, тирән фикер. Гөлназ ханым, бик зур рәхмәт. Бүген инде студия безнең бизәге булганыгыз өчен без сезгә рәхмәт әйтеп саубулашабыз. Саубулыгыз. Кунагыбыз Гөлназ Валиева белән саубулашып тапшыруны дәвам итәбез. Сорады әни иртән, нәрсә пешерим икән? Пәрәмәч диде әти, бәлеш диде дәвәти. Шәүкәт Галиевның бу шигыренә кушылып без вак бәлеш дибез. Әмма аш-су остасы Резида Хөсәйнова бүген без күреп ияләшкән вак бәлешне башкачарак пешерер. Аның өчен бәрәңге һәм ит кенә түгел, кабак һәм баклажан да кирәк булачак. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачыларым.
Бүген бик ихтибар белән генә карап торыгыз әле. Бик тәмле ризык әзерлибез, бик үзенчәлекле ризык бәлеш ясарбыз. Бәлеш өчен безгә менә баклажан, кабак, кишер, суган, бәрәңге һәм мин күркә ите алдым. Ә инде камыры өчен кефир, майны эретмәгәнне алдым әлбәттә, йомырка, камыр күперткече һәм инде он кирәк булыр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иң беренче инде без эшебезне камырдан башлыйбыз. Аның өчен безгә шулай кефир кирәк булыр менә. Кефирне салабыз. Кефиргә бер йомырка истибез. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Тоз истәп җибәрәбез. Һәм инде май. И температурасында йомшарган май алабыз. Болгатабыз. Бераз генә шулай шикәр кеме кушып җибәрәбез. Онга без инде камыр көперткечен салып җибәрәбез шулай. Һәм камыр басабыз. Менә хөрмәтле дусларым, шундый йомшакта камыр безнең басылды. Без инде аны ял итәргә куябыз. Менә шундый әниемнең скатерти белән ябып куйым әле. Менә бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә шулай. Хәзер инде без эшлеген әзерлибез. Эшлек өчен әйтеп үткәнемчә шулай без күркә ите алдык. Күркә итен шулай вак кына итеп турыйбыз. Менә шулай. Баклажанның без кабыгын чистартабыз. Шулай. Кишерне дә шулай шакмаклап турыйбыз. Шулай кишер. Һәм инде безнең менә бәрәңгебез бар әле. Бәрәңгене дә шулай турыйбыз. Бәрәңге дә булды монда хәзер безнең менә. Суганны инде мин иң ахырысына агырга калдырдым. Борыш истибез инде хәзер. Һәм инде тоз истибез. Һәм инде май салып җибәрәбез. Шулай ваклап укырып кушып җибәрәбез. Хәзер инде менә камырыбыз шулай әзер булды безнең. Шулай камырыбызны бүләбез өлешләргә. Хәзер камырыбызны җәябез. Шулай савыт алам менә. Савытка мин камырны куям. Менә шулай. Шуңа күрә перчатка кимәдем инде, кул эшләргә кирәк. Һәм монда без әзер фаршыбызны салабыз. Һәм без аны шулай җыеп бөклибез. Биреп куябыз менә булай иттереп. Һәм әйләндерәбез. Һәм без аны пергаментлы кәгазь өстенә куябыз.
майлыйбыз, шулай йомырканың сарысы белән генә. Менә инде, хөрмәтле тамашачыларым, тәмле ризыгыбызны кайнар мичкә куябыз, һәм анда алтын су төскә кереп, безнең ризыгыбыз пешеп чыгар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһка тапшырдык. Карагыз әле менә, субханалла, субханалла, берсе генә ярылып киткән. Менә бит аны, менә бит шүлмәкләр. Менә бит карагыз әле, субханалла, субханалла. Менә шулай. Камыры шундый. Менә хөрмәтле дусларым, шундый тәмле бәлешебез әзер булды. Бүгенге көннең кадерен белеп яшик. Бүген яшик, бүген яратыйк, бүген игелек кылыйк, бүген якыннарыбызны кайгыртыйк. Ашларыбыз тәмле булсын. Милли уен кораллары исемлегенә күз салсаң, ниләр генә юганда? Һәм без моң сандыгы сәхифәсендә атна сайын алар белән берәм-берәм танышып та барабыз. Алай гына да түгел, шул уен коралының тавышын да ишетү бәхетенә ирешәбез. Бүген сәхифәнең алып баручысы Руслан Габитов Алтай халкының шыр дигән музыка уен коралы белән таныштырыр. Ул татар курайына охшаган диләр. Бу чыннан да шулаймы? Аның барлыкка килү тарихы барысы турында да Руслан тәфсилләп сөйләсен әле. Руслан, рәхим итсез сиңа. Хәерле сәгатьтә мөхтәрәм моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары, без бүген төрки телле булган Алтай халкының шоор дип исемләнгән музыка уен коралы турында сөйләшербез. Инде без беләбез, шоор уен коралы ул буйлы, тынлы флейтлар семьялыгына керә. Һәм ул безнең курайга якын уен коралы. Әйдәгез әле бергәләп барлык бу уен коралын чагыштырып китик. Беренчедән, нинди материалдан ясыйлар сымынды музыка уен коралын. Әлбәттә, элек-электән үк табигатьтән нинди үләннәр үсә, нәрсә бар, шуннан ясыйлар. Мәсәлән, Алтайда Кымыргай исемле куш үлән үсә, шуннан ясыйлар. Аннан соң ясыйлар балтырганнан, балтырган Алтайда да үсә, бездә Татарстанда да үсә. Ләкин сез уйларсыз, балтырган бит ул агылы үлән дип. Ләкин балтырганның төрлесе була. Агылы үләннәр алар зур-зур булып үсәләр безнең Татарстанда да. Бу үлән белән көрәшәләр. Ләкин агылы булмаган файдалы үләннәр дә бар. Балтырганның төрлесе бар. Менә шушы агылы булмаган үләннән ясыйлар шоор исемле уен коралын. Аннан соң бу уен коралын атыйлар пучки дип. Пучки. Менә мин сезгә үзебезнең курай белән чагыштырып китим әле. Менә бездә Нугай курай дип аталынган уен коралы. Шоорда шундый уен коралы, ләкин аермалар бар. Менә шулай чалкан киселешле булса, Рамда без күрәбез, шулай тәрзәчеге бар, тел ярдәмендә тавыш чыгаралар. Икенче башында шулай туры киселешле, безнең ике телле Нугай курай, мәсәлән, ике тавыш тәрзәчеге булса, шоорда, мәсәлән, бер тишектә тавыш уйымы да булмый. Бу инде обертон музыка уен коралы пентатоникага киләнелгән. Мондый уен коралы, мәсәлән, бар славяннарда, мондый уен коралында инде бармак ярдәмендә менә шулай итеп тавышны килиләр. Пентатоника корылган. Бу шоорның бер төре булды. Икенче төре, мәсәлән, тигез киселешле шоор, менә күрәсезме монда? Бу яктан да, икенче ягындан да тигез киселешле уен коралы. Ләкин аның бер ягында 6 тавыш уйымы бар. Тигез киселешле тавыш уйымлылар да бар, һәм шулай чалкан киселешле тавыш уйымлы шоурлар да бар. Күрәсезме, тынлы уен коралы ни кадәр төрле була. Һәм дә инде һәр музыкант үзенә күрә үзенчәлекле музыка чыгара. Инде әйтеп китәсем килә, Алтайдагы ышанулар буенча бу уен коралының
тавышын Алтайда яшәгән ияләр бик ярата. Шуңа күрә бу уен коралында ауга чыгыр алдыннан уйныйлар. Әйтәләр, ау уңышлы була дип. Хәзер инде Алтайда яшәп килгән берничә легенданың берсен сөйләп китәсем килә. Бу легенда уен коралының, шоор уен коралының барлыкка килүе турында. Легенда буенча бер егет затлы гаиләдәге кызга гашыйк була, өйләнмәкче була. Ләкин әти-әниләре егетнең гади гаиләдән булу сәбәпле моңа каршы киләләр. Кайгыга баткан егет табигатькә йөрергә китә һәм матур көй ишетә. Бу тавыш шундый тәэсир итә аңа, хәтта егет көйнең кайдан килгәнен эзләргә керешә. Егет якын тирәдә бер тере җан иясендә күрмәгәч, сынган болын үләнендә җил уйнаганын аңлап ала. Тавыш шуннан чыга икән. Егет бу үләнне кисеп ала да, өреп карый һәм бераздан ул җил чыгарган тавышларны уйный башлый. Һәм бу уен коралында уйнарга өйрәнә. Ул үзенең сөйгәне янына килә дә үләнгә өреп уйнап җибәрә. Сөйгән кызының гаиләсендә барсы да бу тавышка сокланалар. Хәтта бу егетне үзләренең гаиләсенә кабул итеп, егеткә кызларын бирергә рөхсәт итәләр. Менә шулай егет үзенең сөйгәнен хатынлыкка ала, Алтай халкы уникаль үзенчәлекле шоор исемле уен коралы була. Инде шоор уен коралының тавышында ишетергә вакыттыр. Бездә биредә кунакта Ерак Алтай Республикасына килгән егет, ул талантлы егет, Чурикенов Әжәр, ул бүген шоорда уйнап күрсәтер. Ул Туюк шоор дип исемләгән уен коралында уйнар. Әйдә, Әжәр, рәхмәт. Ничек сезгә тамашачылар? Ошадымы? Шунында бу уен коралын ишеткәч, Алтай таулары күз алдына килә. Бүгенгә без сәхифәне төгәллибез. Киләсе очрашларга кадәр исән сау булыгыз. Соңгы арада бөтен дөнья буенча җир тетрәүләр булып тора. Соңгыларының берсе Италиядә булган Төркия вакыйгаларыннан соң бу яңалыклар бик авыр кабул ителә. Шуңа Аллаһтан тыныч, имин тормышлар теләп, дөньяда булган уңай яңалыклар белән танышыйк. Эшмәкәр Адыл Гапаров Бишкәктә беренчеләрдән булып шикерткә фермасы ачкан. 2020 елда хуҗалык эшли башлаганнан бирле бу ир 1,5 миллион артык бөҗәк үстергән. Махсус бүлмәдә шикерткәләрне ризык сыйфатында һәм хайваннарга азыкка куллану өчен үстерәләр. Гадәти булмаган бизнесны башлау өчен Адыл инвесторларны җәлеп иткән. Ләкин алар шикле күренгән бизнеска акча кертергә баштарак сагайганнар. Ярдәмгә аның апасы килә. Ул энесенә ышана, аңа матди яктан ярдәм итә. Экзотик бизнесның барлык нечкәлекләренә эшмәкәр үзе төшенә һәм шикерткәләр үстерү системасын җайга сала. Одна самка сверчка может откладывать до 200 личинок. Бер ана шикерткә 200-гә якын йомырка сала. Кырт чыгара. Аларның үсеш циклы ай ярымны тәшкил итә. 40 көн эчендә имага, ягъни бөҗәк үсеп җитә. Инкубация бүлмәсендә бөҗәкләр асрала торган махсус контейнерларда тәүлек әйләнәсе кирәкле дымлылык һәм 30 градустан да түбән булмаган температура саклана. Бөҗәкләрдән аксымлы он ясыйлар. Нидер пешергән вакытта аны истәмә ингредиент буларак кулланырга мөмкин.
Шит ил кулланучылары да шикерткәләрне сатып алу белән кызыксына башлаган. Кытайлылар бер китергәндә 40 тонна чимал сырый. Ләкин Адыл безнең җитештерү куәтләре моның кадәр үк түгел ди. Ул үзенең бизнесына Кыргызстан хөкүмәтен җәлеп итеп, шикерткә фермаларын киңәйтергә өметләнә. 6-нчы сыйныфта укучы Александр Волковның кәгазьдән ясалган 300-дән артык автобус, трамвай, троллейбус һәм электричкадан торган шәхси автопаркы бар. Җәмәгать транспортына гашык укучы туган шәһәре Екатеринбургта күңеленә хуш килгән транспорт чарасын фотога төшереп, аның макетын эшли. Модельләштерү белән ул 4 яшендә шөгыльләнә башлаган. Беренче эше Титаник корабленең илгесе була. Соңрак ул шәһәр транспортына күчә. Покатился с бабушкой на электричке, захотелось иметь свою электричку у себя дома. Дәвәне белән электричкада йөреп кайткач, үземнең идәдә электричка булдырырга теләдем. Кул астында бары тик кәгазь генә булганлыктан, эшне шуннан башладым. Бер элге әзерләүгә 4-тән алып 20-гә кадәр фото сырала. Кадрда булган бар нәрсәне Саша модельләрдә дә күрсәтергә тырыша. Көзге, антенна, тәрәзәдәге пассажирлар һәм башкалар. Беренче мәлдә әнисе улына мәктәп ярышлары өчен модельләр җыярга ярдәм иткән. Аннары егет мөстәкыйль эшләргә өйрәнгән. Хәзер Александр Екатеринбургтагы җәмәгать транспорты паркын тулыландыруны көтә. Чөнки шәһәр трафигында катнашкан барлык машиналар диярлек аның тупланмасында бар икән инде. Тапшыруларыбызның кайсы илдә генә караса да, тамашачы экраннарда безнең логотипны күрүгә аның Татарстан Республикасы телевидениесе икәнен аңлый. Безнең масак Татарстанның икътисади, мәдәни һәм спорт куәтен бөтен дөньяга яктырту. Һәм менә инде 20 ел Яңа гасыр телеканалы бу максатка ныклы адымнар белән атлый. Төрле елларда бу көн нинди вакыйгалар белән истә калган соң, үткәндәге сәхифәләргә бергәләп күз салыйк. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2007 елның бу көннәрендә Казанда татар театр сәнгатенең 100 еллык юбилеена багышланган тантаналар булып узды. Тагын бер елдан Татарстан башкаласында хореография училищелары һәм мәктәпләренең 4-нче халыкара фестивале булып үтте. 2011 елның бу көннәрендә республикабыз җитәкчелеге белән очрашу максатыннан Төркия хөкүмәте башлыгы Рәҗәп Таyyip Эрдоган килде. Яз бакчачылар өчен иң җаваплы чор. Бакчада мул уңыш алыр өчен һәр эшне вакытында һәм җиренә җиткереп башкарырга кирәк. Бакча сезонын ачып җибәрү өчен без кунакка Россиянең авыл хуҗалыгы үзәгенең җитештерү бүлеге җитәкчесе Айгөл Габдурахманованы чакырдык. Айгөл, исәнмесез? Хәерле иртә, исәнмесез? Сез безнең даими кунагыбыз һәм инде менә хәзер сезнең киемнән дә күренеп торабыз, яшеллек чорына аяк басабыз, шулай бит. Инде хәзер бөтен тәрәз төпләрендә үсентеләр, чәчелгән, үсеп киләләр. Һәм безнең иң беренче сорау, бүгенге көндә бакчачылар нәрсә белән мәшгуль булырга тиеш? Хәерле көн, исәнмесез? Менә инде дөрестән дә март айы инде ул, ничек дип әйтим, бакчачылар өчен инде ныклап хезмәт куя торган айларның берсе дип әйтәсе килә. Ни өчен дигәндә, нәкъ менә хәзер үсентеләрне дөрес иттереп үстергән очракта, ул күп кенә уңышка инде сез әйтеп киткәнчә, июльдә, августта тәмле итеп тәэсир итәчәк. Хәзер игътибар бирүдән тора инде барбер. Әлбәттә. Иң менә хәзер дөрес тәрбия, дөрес игътибар бирүдән тора уңыш. Әлбәттә. Нәрсә әйтәсе килә? Менә үсентеләргә без бит инде ашыгырга яратабыз. Тизрәк булсын дип әйт. Табигать менә шартлары ничек булачак май айларында, теге тышка чыгартып утырырлык температура булачакмы, юкмы, без әле ансын әйтә алмыйбыз. Менә шуңар күрә бу очракта үсентеләр артык буйга үсеп китәләр икән. Бу шулай ук ничек дип әйтим, зыянлы, чөнки ул ничек дип тамыр системасы
үсеш алмаған, күбірек менә өске өлішке үсімлік не күшін береді, буйға өсейме. Кіші турында шылай дәрі, дейме? Буй өскен ақылы жоқ. Мұнда да буйың да, ақылың да, тамырың да бір тегіз үсерге тиеш. Әлбәтте. Мұнда нәрсе айтасы келе. Менә шушындай кескен үсеш болмасын үшін біздің үсентілеріні күндізгі, һәм кешкі температура деген түшінше бар, һәм менә шушы температураларны біз күйлерге тиеш. Яғни, мәселен, күндіз ол біздің 20 градусқа қадар була икән, идеал условия температура шарты дип әйтик без. Кич белән мөмкин булганча ул үсемлекләрне температураны 5-6 градусқа қадар төшерергә мөмкинчелек эшләсәк, ул үсемлекләр өчен бик яхшы шартлар булачак. Шартларны ничек башкарырга соң моны? Тәрәзәне ачып су утырга мөмкин. Булырга мөмкин билгеле бер бүлмә, салкынрак бүлмәләр булгалы бит инде бездә. Шыныктырырга кирәк. Шыныктырырга да кирәк, һәм менә бу аларның үсешенә теге әзрәк үсешен тоткарлап та торачак. Һәм тагын нәрсә әйтәсе килә, әмма, менә бу әйттем бит, тәрәзәләрне ачып булады димме? Тәрәзәләрне ачканда да турыдан-туры, ничек дип әйтегәндә, җил өрмәскә тиеш, бигрәк тә бу баклажан кебек культуралар өчен бик зыянлы булачак. Ягъни, һәм инде әгәр дә без менә бу температура аралыгын 8 градустан арттырып җибәрсәк, бу очракта безнең инде помидор культураларында, томат культураларында ул безнең фитофторозда барлыкка китерәчәк. Шуңар күрә менә барлык нечкәлекләрне күз алдында тотып, менә бу эшләрне башкарырга кирәк. Һәм тагын нинди хаталар җибәрергә мөмкин? Хәзер нәрсәгә тагын басым ясарга кирәк? Хәзер үсемлекләр инде алар бит инде безнең тишелеп кенә кичкенә генә түгел, бит алар инде безнең шын 4-5 яфрак чыгарган халәттә алар хәзер. Һәм менә бу очракта аларга әлбәттә инде яктылык җитү кирәк. Яктылыкны булдыру кирәк. Дым температура һәм яктылык. Менә хәзер яктылык мәсьәләсе дә бик зур роль уйный. Ни өчен дигәндә, алар хәзер инде әйткәнемчә зураялар һәм бер тәрәз төбендә инде 20-шәрне утыртырлык булмый. Димәк, аларны күчереп утыртырга кирәк. Барсына да бер төсле яктылык төшсен өчен. Һәм әгәр дә инде мәсәлән квартира шартларында дип әйтим инде мин әйбит. Әгәр дә инде якты теге кояш төшә торган яклар булмый икән, бу очракта әлбәттә безнең ярдәмгә фитолампалар килә. Күршеләр килә дип әйтеп тора. Шул лампа турында сорамакчы идем, Айгөл. Көндез мәсәлән кояш төшә үсентеләргә, кичтән инде бөтен тәрәзәләргә карыйсың, шәмәхә утлар яна. Менә кичкә дискотека. Төнгә кичкә менә бу лампаны кабызып куй, ни кадәр дөрес соң ул. Төнлә белән үсентеләр алар ял итәргә тиеш түгелме караңгыда? Юк, монда инде безнең бит көн озынлыгы, безнең мәсәлән безнең шартларда дип әйтгәндәйме? Кыска. Безнең шартларда ул кыска. Кимендә үсемлекләргә 18 сәгатькә кадәр кояш нуры кирәк. 18 сәгатькә кадәр. Һәм менә бу очракта инде фитолампалар әйткәнемчә бик зур ярдәмгә килә, әмма фитолампаны да алганда игътибар итәргә кирәк. Чөнки аларның, менә алар бит инде нур бүлеп чыгаралар, бит аның аларның нурның да озынлыгы була. Аларның кайбер төр лампалар, мәсәлән, томыр системасына бик яхшы тәэсир итәләр, ягъни томыр системасын ныгыталар. Икенче бер яшьлыклардагы лампалар, алар безнең үсемлекнең яшел массасына, ягъни аның озынлыгына һәм яшел массасын булдыруга тәэсир итәләр. Менә монда әлбәттә инде алганда, менә ул яшьлекнең теге лампа бүлеп чыгара торган дулкынның озынлыгын шулай карап алырга кирәк. Культурага карап инде. Сиңа нинди эффект кирәк? Әйткәнемчә, хәзер буйга үстерү әлегә дөрес түгел. Күбрәк томыр системасына хәзер игътибар бирергә кирәк һәм томыр системасын ныгытырга кирәк. Инде тагын нәрсәне әйтәсе килә, менә бу культураларны инде, мәсәлән, әгәр дә без теплицага чыгарып утыртырга дигән, мәсәлән, томат, шул безнең бит инде бурыч культураларны инде без күптән чәчтек, бит. Инде кемнәр тышка чыгартып, тышта ачык грунтта үстерәселәр килә икән, әле соң түгел, мәсәлән, мин әле мәсәлән бер 3-4 көнлек кенә нәкъ менә тышкы ачык грунтта үстерә торган үстерү өчен помидорлар чәчтем. Димәк, әле соң түгел. Юк, әле соң түгел. Чөнки менә нәрсәгә игътибар итәргә кирәк, тишелеп чыкканнан соң безнең томатны без
60 көн дип санарга тиеш, без чыгарып утырту вакытыннан 2 ай шигиреп эшләргә кирәк. Ә инде ул бурыч һәм баклажан кебек культураларга әлбәттә инде соңрак дип әйтәсе килә. Аларга 70-75 көн, хәтта 80 көнгә кадәр җитәргә мөмкин. Ул барысы да торачак әлбәттә безнең язгы һәм җәй сезоны безнең нинди шартлар белән киләчәк. Һәм теплицаларга килсәк, кемнәрнеңдер хәзер җылытылган теплица. Кемдер инде анда әйберләр үстерә. Менә бу сез уңай карыйсызмы анда теплицаларга? Әлбәттә, әгәр дә инде шарт бар икән, әгәр дә яктылыкны һәм температураны булдыра алалар икән, әлбәттә монда культуралар үстереп була. Бүгенге көндә ул бик актуаль, бик күп мөрәҗәгать итәләр безгә. Дөрес, әлбәттә инде менә бу бердән-бер минус мондый теплицалар әйбәт, алар ел дәвамында эшлиләр. Һәм ял итә алмый. Сез күз алдыгызга китерегез, туфрак, шул ук туфрак, ул ел дәвамында ял итмичә эшли. Төрлесе бар инде аның да. Анда туфрак җылымы, әйтик, мәсәлән, апрельдә, майда кыяр ашарга теләүчеләр, ул теплицаны ел дәвамында кулланмый, менә иртәрәк чәчеп, иртәрәк алар да шуның белән шул. Юк, андыйлар да бар. Хәзер нидер производственный, нидер теге кеше эшләп, үстереп, сату турында күбек сөйләшәбез кебек, әйме? Яисә юкмы? Хәтта шәхси хуҗалыклар үзләрендә булдырыр өчен, менә үзләре үстергән продукцияны ашар өчен ел әйләнәсендә андыйлар да кызыксынучылар нәрсәгә игътибар итәсе килә, бар һәм алар арта андыйлар. Анда менә микроклимат ул ни дәрәҗәдә табигатькә яраклаштырган якын бөҗәкләр бармы анда, шул файдалы бөҗәкләр? Әлбәттә инде мондай шартларда бөҗәкләр өчен ул идеаль шартлар. Монда шул ук авыртулар өчен дә ул бит гомумән теплицаны ничек итеп күз алдына китерергә кирәк? Ул ябык пространство. Әйбит, анда дымда бар, анда температура шартлары да идеаль. Һәм инде әлбәттә бу корткычлар өчен дә, авырулар өчен дә безнең ничек дип әйтим, бик яхшы мөхит. Шуңар күрә инде менә безгә мөрәҗәгать итәләр нәкъ шул ук корткычлар буенча әйбит, һәм бигрәк тә кем менә томат һәм кыяр кебек культуралар үстерә. Менә шушы теплицаларда бигрәк тә инде безнең белокрылка, ягъни ак канатлы күбәләк дибез без. Менә аның белән мөрәҗәгать итүчеләр бик күп. Ни өчен дигәндә, чөнки ул безнең яфракның аскы өлешенә йомырка сала, һәм ул беренчедән йомырканы бик күп сала, һәм препаратлар белән эшләгәндә аскы өлешенә препарат бик әс эләгә. Һәм тагын бер иң, ничек дип әйтим, бакчачылар өчен иң тискәре ягы ул да булса безнең менә бу корткыч шуның кадәр акыллы дип әйтик, әйбәт, ул химик препаратларга бик тиз ияләшә, биологик препаратларга да аның ияләшү, әлбәттә биологик препаратларга ияләшү проценты азрак, әмма шулай да бу очракта без инде киңәш итәбез, әлбәттә файдалы бөҗәкләр белән эш итәргә. Монда инде менә макроловс дигән безнең файдалы бөҗәк бар. Ул безнең менә шушы ничек дип әйтим, ул бит файдалы бөҗәкләр безнең җибәрдең дә 100% юк итмиләр, чөнки аларга файдалы бөҗәккә үрчер өчен, үзенең яшәешен дәвам итер өчен аларга корткыч кирәк. Шуңар күрә алар балансны тоталар. Һәм менә киңәш итәсе килә инде кемнәргә. Айгөл кызып китте, бөҗәкләр турында сөйләгәч, рассадалар турында аның кадәр канатланып сөйләмәгән иде хамларым. Бөҗәк дигәч инде бер сорауга туктасы җавап бирә. Айгөл, туктатыйк әле без сине мөмкин булса, чөнки вакыт безнең кыса, бер кызыксыну үземдә шәхсән, андый-мондый үземдә кызыксынам бөҗәкләр белән. Сезнең лабораториягә бу бөҗәкләр белән шөгыльләнүче кеше кирәк түгелме? Әлбәттә кирәк, әгәр дә инде нәкъ менә бөҗәкләр үрчетү буенча. Бармы ни андый профессиядә сездә? Нишләп булмасын? Безгә бүгенге көндә шуны әйтәсе килә, бөҗәкләр буенча безнең хәзер без теплицаларда гына түгел, без хәзер ачык грунтта, ягъни без иген кырларны да сакларга өйрәндек. Менә алар өчен шунлык белән бездә спрос дип әйтгәндә әйбәт сорау бик күп туа. Шунлыктан без хәзер менә бу 70нче елларда бик киң булып, бик таләп ителгән юлга яңадан кире кайтабыз. Әлбәттә, безгә специалистлар кирәк булса мөрәҗәгать итә аласыз. Теге сорауны бирдә дилә. Шул сорауны көтеп утырам баядан бирле. Менә сез бит бөҗәкләр белән эшлисез, кешеләр килеп, акчага шушы бөҗәкләрне сатып алалар. Әйе. Һәм менә
Ең қызық сезнең тарихта истә калган берәр сораулар, мөрәҗәгатьләр юкмаларның? Менә әлеге сорауга иген без хәзер туры эфирда түгел, үзебезнең социаль челтәрләрдә җавап бирик әле. Шуңа күрә кадерле телевизор караучылар, үзегез безнең QR-кодлар аша социаль челтәрләребезгә һәм менә шушы кызыклы очракны шуннан укып карап белегез әле. Без тапшыруны дәвам итәбез. Өнемме бу, төшемме? Нинди әкияти елга ярына эләктем дисәм, кызык дөнья рубрикасы башланган икән. Исәнмесез, табигатьне сөюче тамашачылар. Алдагы мизгелләрдә сезнең белән мин, Миләүшә Ризванова булырмын, һәм безне бүген мавыктыргыч, яшәү чыганагы су белән бәйле кызыклы тема көтә. Бу көннәрдә халыкара елгалар көне булып үтте. Татарстан Республикасы территориясында озынлыгы берничә 100 километрга җиткән 4000 тирәсе елга исәпләнә. Идел, Кама, Нократ, Агыйдел. Әлеге исемлек сезгә танышмы? Елгалар табигый мөхитнең иң әһәмиятле элементы. Эшәргә яраклы сулар, гидроэнергия чыганагы, балыклар һәм башка су организмнарының су исемнәренең тереклек итү урыны. Әлеге бәйрәмне истә тотып, иң кызыклы елгалар буйлап виртуаль сәяхәткә юл алыйк. Нил елгасын белмәгән кешеләр бармы икән? Африкада аккан әлеге елга озынлыгы буенча 2нче урынны алып тора. Нил көнчыгыш Африкадан ага башлый һәм Урта диңгез белән тоташа. Нил елгасы буйлап бөтен Сахара чүле аша диярлек уңдырышлы җирле оазис булып сузыла. Һәм андагы яшәүче халыкларның туклануында, яшәешендә Нил зур урын алып тора. Төше суларда балык тоту буенча Африка Азиядан гына калыша. Нил күп елгалар һәм күлләр өчен су юлы булып та хезмәт итә. Шулай ук ул гидроэнергияга бик бай. Әлеге елганы мин берәр качан үз күзләрем белән дә күрермен әле. Елгалар турында сүз чыккан икән, Амазонканы искә төшерми ярамый. Дөньяның иң озын су күләме һәм тереклеге буенча беренче урынны алып торган әлеге елга җир шарыбызның әйтеп бетергесез зур байлыгы. Амазонка Бразилияның төп елгасы булып санала. Ул шулай ук Көньяк Америка, Боливия, Перу, Эквадор һәм Колумбия дәүләтләре территориясендә агып Атлантик океанга барып тоташа. Аның озынлыгы күз алдына китерегез 6992 километр. Амазонкада нинди генә тереклекне очратмассың. 4000 төргә якын балыклар, хисапсыз су исемнәр, төрледән төрле су җәнлекләре. Һәм бүгенге чыгарылышның тагын бер мөгъҗизасы Конго елгасы. Конго Африкада урнашкан, ул Атлантик океанга барып тоташа. Конго планетабызның иң тирән елгасы булып санала. Ул үзенең байлыгы һәм матурлыгы белән таң калдыра. Аның озынлыгы 4700 километр булса, тирәнлеге 220 метр чамасы. Әлеге елга экваторны 2 мәртәбә кисеп чыга. Аның тереклегенең үзенчәлегенә сокланмый мөмкин түгел. Безнең дөнья әкияттән бер дә ким түгел. Аның диңгезләре, күлләре, елгалары һәм гомумән су асты дөньясы да ни тора. Дайвинг буенча дәресләр алмыйча булмас ахырсы. Үз гомереңдә бер тапкыр булса да минем ата-бабаларым кем булган дигән сорауны бирәсеңдер ул. Шунысы сөендерә, соңгы вакытта бу сорауны биреп кенә калмыйча, гаилә тарихын, нәсел-нисәпләрен ачыклаучыларның артуын без күзәтәбез. Бу модама, тарихи үзән уянума, киләчәккә мирас калдыру теләгеме. Ничек кенә булса да, бу бик яхшы гамәл. Нәселне белү, эзләү барыбызның да изге бурычы. Алдагы сюжетыбызның герое да шулай дип саный. Кенин билмегеннин килешеги юк дип әйтәләр бу татар халкында. Менә яши туганлыкның, туган якның якынлыгын туя башлыйсың. Менә үзең яши. Яшь чакта бит әле бүген тигесе әминә инде күпмедер гомернең бер
ширтасын узгач, үткеннәр, менә узган буын тарихы белән кызыксына башлады. Гомер итү башланганнан бирле күпме сулар аккан, күпме буыннар алышынган. Тарихыбызны, үткәнне, чын барлыкны белү өчен күпме эзләнүләр, өйрәнүләр кирәк. Күпме генә мәгълүматкә ия булсаң да, еллар шаукымы белән алар онытыла. Бу юлларны мин Әнсәр Хәлил улы Галиевның китабыннан алдым. Хәзер бит техника заманы. Телефон, компьютер, сотовый телефоннар, монда телек кенә кирәк. Телек минем ул жактан менә бер гадәтем бар. Әйтәм, ширтә белән уйласам кичкә яшәм эшләргә башлаган өчен нинди генә эш булса ахырга кадәр эшләп нитәргә. 7 буын нәсел агачында тизелгән. Бу шәҗәрәне башкачарак китап, фотоальбом итеп эшләгән ул. Менә мин тәтәне беләм әле. Мин ул тәтәнең авылда табиба булып сынган сөякләрне, чыккан сөякләрне төзәткән тәтә булган. Шуларны ишеттем, шуннан изли икәттем тәтәнең фотографиясын. Менә шуннан фотографиясын тауып, аның күпме тормышын сүрәтләп, шуннан киттем әтиләргә, шуннан киттем абыйларга, шуннан киттем сеңелкәшә, энекәшән, бөтенесен тауып, аларның кудаларны, куда бабайларны, аларның хезмәт тормыш юлларын, анда минем кем булып яшәгән, кем булып гомер иткән, кемнәр белән аралашкан, мин анда кыска гына аларның һәрберсенә мәгълүмат бирдем. Күп мәхәтирә, язмышлар, туганлык, нәсел. Салаваттагы нәшкә җибәрдем дә, абый каян җыеп бетердең син буларны? Без белмәгәннәр монда бит күп бит әле. Әмма ләкин изләнә торсаң бар ул. Апас районы Олы Булгайыр авылында туып үскән Биектауда яшәүче Әнсәр абый нәселе, әби бабалары турында балаларына, оныкларына сөйләп кенә калмый, каберләренә алып бара, төрле якларга сибелгән туганнарны күреп, туплап, очраштырып, аралашып яшәргә өйрәтә. Улы кызымның беренче улы һәр менә ул дәвәти, менә теге тәтә, менә бу әби бөтенебезнең дәвәтиләрен белә. Менә бер генә эпизод нитәм, кайттык, мин аларны Камытамагына да алып кайттым, Апаска да алып кайттым. Куда бу Биектау ягыннан да киттек Береянең туган авылларга, әбиләр зиратына. Монда барсында, менә улым бусы, бу әбиең, бу әбиең дип. Мин дә исемен белмим. Хәзер чыктык инде машина, сез бит әле шул тәтәне күрсәтмәдегез ди. Менә ул вакытта ул укырга да кирмәгәндәй. Кагаз битенә теркәлгән очракта гына хәтернең буыннар чылбырын тоташтырырга сәләтле икәнен белгәнгә шушы хезмәткә алынган ул. Тапшыруларыбызның кайсы илдә генә караса да, тамашачы экраннарда безнең логотипны күрүгә аның Татарстан Республикасы телевидениесе икәнен аңлый. Безнең максат Татарстанның икътисади, мәдәни һәм спорт куәтен бөтен дөньяга яктырту. Һәм менә инде 20 ел Яңа гасыр телеканалы бу максатка ныклы адымнар белән атлый. Төрле елларда бу көн нинди вакыйгалар белән истә калган соң, үткәндәге сәхифәләргә бергәләп күз салыйк. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2007 елның бу көннәрендә Казанда татар театр сәнгатенең 100 еллык юбилеена багышланган тантаналар булып узды. Тагын бер елдан Татарстан башкаласында хореография училищелары һәм мәктәпләренең 4нче халыкара фестивале булып үтте. 2011 елның бу көннәрендә республикабыз җитәкчелеге белән очрашу максатыннан Төркия хөкүмәте башлыгы Рәҗәп Таyyip Эрдоган килде. Бүген пәнҗешәмбе, иртәгә җомга. Манзара тапшыруның бу атнадагы соңгы чыгарылышын карарга онытмагыз. Җомга вәгазендә сүз якынлашып килүче Рамазан ае һәм аның фазиләтләре хакында булыр. Ярдәм тернәкләндерү үзәге мөгаллиме Фәнис хәзрәт Мингәрәев нәсихәтләре. Сәламәт тәндә сәламәт акыл, саулык балалар бакчасыннан ук кайгыртылырга тиеш. Сабыйлар белән бергә тәнне язып алырбыз. Дөньяда ниләр булып ята? Нигериядә юл хәрәкәтен бии көйлиләр, ә Байкал күлендә зур хоккей ярышы узган. Барыбыз да яхшылыкка мохтаҗ. Бу заманда бигрәк яхшылык эшләү җиңел түгел.
эшләргә кирәк. Роберт Миңнуллинның балалар өчен язылган бу шигыре һәрберебезнең тормышында кызыл җеп булып сузылып барсын иде. Һәр көн сайын бер яхшылык кыл дилә бер хәдистә. Якыннарыбызга, әйләнә тирәдәгеләргә мәрхәмәтле, игътибарлы булсак иде. Манзара тапшыру ахырына якынлашты. Сезнең белән 2 сәгать дәвамында иҗат төркеме һәм алып баручылар Әдилә Сәфәрова белән Айваз Садыров булды. Исән сау булыгыз.